Бу кытышкыч кадрларны баласын кыйнаучы ана үзе төшергән. Ул яшь ярымлык сабыйны ямьсез сүзләр әйтеп җәберли, икенче кулы белән каты итеп сукканы ишетелә. Сүгенә һәм бу сүзләрнең ир кешегә юлланган булуы аңлашыла. Соңыннан баланы ялангач килеш балконга чыгарып ташлый. Единственный твой ребенок на балконе замерзнет и подохнет. Я ей устрою райскую жизнь. Без бүген әлеге гаилә яшәгән йортка бардык. Әлеге гаилә менә шушы фатирда яши. Без бүген күпме генә шакысак та ишек ачучы булмады. Фатир эченнән дә тавышлар килми. Ишектең тоткасы кайырып алынган, диварларда аяк эзләре, тынычсыз фатир икәнлеге аңлашыла. Гәрчә күршеләр бер нәрсә күрмәдек дисә дә. Я недавно, я тут всех еще не знаю. Әмма башкача уйлаучы күршеләр дә бар. Бу фатир турында йортның уртак чатында да еш язалар иде диләр. В чате писали то, что 3 часа квартиры, всегда что-то такое было. 3 часа квартиры, вот мне вот это вот. Полиция хезмәткәрләренә бу хәбәр килеп ирешкәч, алар әни кешенең шәхесен ачыклаган. Ул 34 яшьлек хатын булып чыга, бер үзе 3 бала тәрбияли. Казанда яшәүче 34 яшьлек хатын-кыз сүзләренә караганда, баласын бергә торган ирнең китүе сәбәпле кыйнаган. Ул үзен кимсетелгән дип саный һәм аннан үч алу өчен баласын җәберләгәнне видеога төшергән. Бу күп балалы гаилә. Быелның сентябреннән Восход балик булмаган балалар эшләре бүлегендә исәптә тора. Киров һәм Мәскәү районнары хакимиятендә әйтүләренчә, хәзер 2 бала 18-нче шәһәр хастаханәсенә урнаштырылган. Аларның язмышын хәл итәчәкләр. Олы бала әбисендә тора. Отделом по опеке и попечительству направлено письмо в отдел полиции. Безнең районның опека һәм попечительлек бүлеге полициягә әлеге хатынны ата-ана хокукыннан мәхрүм итү өчен хат җибәрде. Шулай ук ана кешене җаваплылыкка тарту өчен гариза яздылар. По статье 156 УК РФ. Тикшерү комитеты бүген бер юлы 2 мадда буенча җинаять эше ачты. Возбуждено уголовное дело по статьям истязания. Беренчесе җәберләү маддәсе, икенчесе балигъ булмаган балаларны тиешенчә тәрбияләмәү. Хәзер әлеге вакыйганың сәбәпләрен ачыклау буенча тикшерү бара. Әлеге эшне прокуратурада үз карамагына алды. Прокуратура әлеге баланың әнисенең гамәлләренә хокукый бәя бирәчәк. Шулай ук балигъ булмаганнар белән аңлату эшләре алып барырга тиешле органнар эшчәнлеге дә тикшереләчәк. Шуңа охшаш хәл нәкъ 1 ел элек булган иде. 31 яшьлек Алена Епанешникова яшь ярымлык баласын кыйнады. Ул да янәсе иренә үч иткән. Баланы әбисе тәрбиясенә бирделәр. Ә хатынны 4 елга ирегеннән мәхрүм иттеләр. Шулпан Касыймова, Вадим Ларионов, Яңа гасыр каналы.